Сен қызық кіші. Скотланд. Сен үш алушы. Қызың бар. Ләкин көп вақытыңны юғалттың. Минем кебек. Әмма бір-бірімізге булыша алабыз. Әти, Кыз. Син кем? Мин сіз теләгән нәрсә бире алучы. Нәрсә инде? Вакыт. Ул шын барлыкны үзгәртә ала. Һәм вакыт агымын боза ала. Аңа ышанырга ярамый. Ул кем булса да ярый. Мин күп нәрсә югалттым. әти, Ул безгә икенче мөмкинлек бирә ала. Мин сайлау бирәм. Я мин кушканны эшлисең, я галәм яшәеше юкка чыгачак. Шулай яңа династия барлыкка килә. бу минем гаебем. Моны күрмәсә яхшыга. Безнең килешү бар иде. Җиңәм дип уйладыңмы? Мин җиңәргә теләмим. Син җиңелсәң дә җитә. Әти, Гафу ит, Кэсси. Кырмыска кеше һәм шөпшә. Квантамания.